Сәлем ТМТV каналын яратып караучы егетләргә, кызларга. Хөрмәтле дуслар, шоу-биз командасы бүген Татарстанның иң борынгы, иң ышанычлы, иң сыйфатлы банкларның берсе Энергобанкка килде. Сез уңайнан Энергобанкның тагын өстәмә 26 офисы бар. Ул да булса Самара өлкәсе, Чиләбе өлкәсе, Ульян өлкәсе һәм шулай гали бик тиздән Уфа каласында да ачылачак. Һәрбер килгән клиентка индивидуаль караш һәм инде иң мөһиме төрле банк хезмәтләре күрсәтә сезгә нәрсә? Әлбәттә Энергобанк. Без бүген үзебез генә түгел, әле безнең йолдызлы кунагыбыз да бар. Кем икәнлеген хәзер белербез. Көттегезме? Беләм, көттегез. Чөнки бүген бездә кунакта Руслан Кираметдинов. Руслан, сәлам. Әле менә сүз уңайнан Руслан бит әле Казанга күченеп килергә җыена дигән сүзләр йөри, дөресме, Руслан? Дөрес, Алла берсе дәсә менә инде Казан шәһәрен нә күчәргә җыенып йөрибез инде. Алла берсе дәсә килдек әле менә банкка. Без монда юкка гына килмәдек, чөнки Энергобанкта хәзер инде ипотечный отделның җитәкчесе сиңа синең барлык булган сорауларыңа җавап табыр. Наталья Владимировнаның исеме. Хәзер инде без аның белән шулай аралашып алырбыз. Киттекме? Әйдә. Менә ул җәмәгать иң төп мизгелләрнең берсе. Наталья Владимировна, это Руслан Кираметдинов. Здравствуйте. Руслан, Наталья Владимировна. Ипотека отделы җитәкчесе. Мин инде хәзер сезне калдырып торам. Сорауларыгызны бирерсез, аралашырсыз, ярыймы? Аннан соң инде дәвам итәрбез. Мин киттем. Энергобанк предлагает комплексное решение жилищных проблем. Процентные ставки на нижней границе рынка, партнерство с риэлторами, с страховыми компаниями, с агентствами недвижимости, аккредитация застройщиков, достаточно быстрый ответ по заявочке и оформлению к выдаче ипотечных заявок. Индивидуальный и лояльный подход к каждому клиенту нашего банка. И, конечно, это безупречный сервис обслуживания. Наряду с традиционными продуктами банка на приобретение и готового строящегося жилья могу выделить ипотеку рефинансирования, которая пользуется достаточно большим спросом у клиентов. Наш банк участвует также в государственных льготных программах. Это семейная ипотека, ипотека с господдержкой, ипотека для IT-специалистов, популярная в нашем банке ипотека сельская, выделенный лимит. Министерством сельского хозяйства достаточно быстро разбирается с нашими клиентами, потому что продукт у нас очень популярный. И на сегодняшний день лимитов нет, но мы ожидаем пополнения субсидий. И желаю клиентам, которые мечтают приобрести дом жилой на земельном участке на территориях сельских агломераций, почаще мониторить наш сайт банка и ожидать обновления информации. Руслан, может быть, вы желаете построить дом, то вы тоже можете воспользоваться программой сельской ипотеки. Именно желание, то, что я сам как вырос, родился в Набережной Челны и жил в квартире, но детство у меня прошло в деревне. А все-таки я люблю отдельный дом, потому что мне это нравится. Вот ваша программа интересно заинтересовала с процентной ставкой 3%. И максимальный срок кредита 25 лет, но необходимо внести первоначальный взнос в размере 15%. Трендом среди ипотечных продуктов в нашем банке является ипотека рефинансирования. Расскажу о преимуществах данной программы. Это низкая процентная ставка, возможность заявителя оптимизировать нагрузку кредитную путем объединения не только потребительских и ипотечных кредитов, но также можно и рефинансировать кредитные карты в совокупности. Данный вид ипотеки рефинансирования улучшает, точнее уменьшает кредитную ставку в данном случае. Также может клиент увеличить срок кредита и тем самым уменьшить ежемесячные платежи. По объему выдачи львиную долю в нашем банке занимает ипотека стандарт. Это покупка вторичного жилья с оформленным правом собственности. Это может быть квартира, может быть жилой дом с земельным участком. Ставочки тоже очень приятные. Никаких скрытых комиссий в нашем банке нет. Вы можете воспользоваться и услугой электронной регистрации при
приобретения имущества. Сделки регистрируются в среднем от 1 до 3 дней, но чаще всего сутки. У нас уже документы готовы, клиенты очень рады, и практически все клиенты пользуются этой услугой. В случае, если вы желаете сделать ремонт в приобретенной, например, квартире, мы можем вам предложить такую программу, как ипотека-ремонт. Ставочка тоже приятная. Это не целевой кредит под залог недвижимости. В завершение хочу выделить преимущества ипотечных кредитов Энергобанка. Это индивидуальный подход к каждому клиенту, быстрые сроки рассмотрения, наличие широкой сети офисов банка, также наличие широкой линейки продуктов, как ипотечных, так и потребительских, и продуктов автокредитования. В нашем банке также доступна услуга Клик-сервис. Это онлайн-платформа для создания дизайна интерьера нашими клиентами. Это сопровождение дизайнера онлайн в течение 30 дней и консультация. А есть ли при оформлении какие-нибудь дополнительные расходы? Да, в случае, если вы приобретаете недвижимость, то сумму кредита вам нужно будет перевести продавцу. И за этот безналичный перевод будет комиссия. Также имеются платежи сторонней организации, то есть если мы запрашиваем сделать оценку недвижимости, страховка жизни, страховка объекта недвижимости, это обязательное условие. При отказе от страхования идет надбавка к процентной ставке. Также это комиссия за проведение электронной регистрации сделки в Росреестре. И, конечно, если сделка подлежит нотариальному заверению, то вы понесете расходы, будете оплачивать госпошлину. Менә шулай җәмәгать минем гәүдә төзелеше зур булганга һәм инде монда буш урын алып тормаска дип мин инде кадрдан чыгып торган идем. Хәзер кирдем. Руслан, ничек сиңа? Бик әйбәт, бөтен условиялар белән дә килештек. Аллага шөкер. Таныштык. Бик яхшы условиялар бар. Мин инде шатландым, дөрес әйткәндә. Наталья Владимировна, Руслану все понравилось, он как бы доволен. Как вам первое впечатление о вашем будущем клиенте? Очень положительные, очень приятные. Будем рады видеть вас в стенах нашего банка. Обязательно подберем вам программу кредитования, на которой определитесь, сельская ли это будет ипотека, либо просто покупка и квартиры, либо дома. Да, спасибо большое за хорошую такую консультацию. Я, конечно, еще не выбрал или квартиру, или дом, но и даже если квартиру покупаешь, дом покупаешь, условия очень хорошие. И спасибо Энергобанку за такие хорошие условия. В общем и целом, и мы счастливы. Энергобанк буенча кыскача гына экскурсия, мәсәлән, киләбез, мондан талон алабыз, телне дә алып булалар, монда татар теле, рус теле, инглиз теле, һәм инде үзебезгә кирәкле бер мәсәлән, мин бүген кредит алам. Һәм шушы кредит төймәсенә басып, миңа инде чыгачак нәрсә? Әлбәттә талон. Шуңа күрә мин алдым. Чират озак түгел, хәзер үк инде минем әйбер шушы экранда чыгачак. Уңышлар. Инде ниһаять хәзер без рәхәтләнеп хәзер утырып, Руслан да юлдан соң ниме аралашып алабыз. Руслан, нинди яңалыклар гомумән синдә? Яңалыклар гөрлибез, концертлар бара. Менә инде бүген Алла берсе дәсә буа. Концерт инде буада концерт. Тиздән яңа ел, настроениеләр бик әйбәт, кайфлар бик яхшы. Аллага шөкер. Теге барбер кышның самый матур мизгелләре. Ул декабрь битендә яңа ел көтәсен, теге кыш бабай, елка, бәйрәм. Аннары инде кышның теге дөрес әйткәндә теге интересы да юк инде. Тизрәк Декабрьдан соң. Декабрьдан соң инде теге җәй тизрәк ахты. Шуның өчен кайфлар бик әйбәт. Сиңа менә шушы яңа ел теге кайфы качан керә? Менә
яңа елга бер атна калган вакытта теге магазиннарга керәсең, анда шоугер килгән вакытлар, теге кемдер уенчы ала, анда кемдер елка ала, кемдер нәрсәкәй, һәм инде теге телевизордан төрле теге элекке советлар киносын күрсәтә башлыйлар. Инде с легким паром, ирония судьбы, анда күп шундый матур кинолар инде. Менә элек бит әле бар теге базарларда барасың, мәсәлән, аны теге мишуралар саталар, шуның белән дә күтәрелә димме. Концерт дидең, мандарин исә һичшиксез әйе. Концерт дидең, гастроль дидең, әле синең теге графигына караганым, син ноябрь буе шулай концертларда булгансың име, менә бүген дә, иртәгә дә менә концерт программаны кемнәр белән куясыз концерт? Безнең инде полностью үзебезнең коллектив тупладык бит инде без былтыр, быел инде төпләп районнар буенча йөрибез, зур шәһәрләр буенча, әле Алла берсә дәсә, безнең инде полный музыкантлар, полный коллектив, зур 12-13 кешедән тора торган. Гомумән шул инде майга хәтлек Алла берсә эшләргә исәп бар. График билгеләме инде һәм айга хәтле? Графиклар билгеләнеп бара, менә декабрьне эшләп бетерәбез, январьны чыгачак, январь эшләп беткәч февраль чыгачак, шулай рәкрен-рәкрен. Татарстан яклардан, Башкортстанда да мен Декабрь, Татарстан декабрьдә бетерәбез, аннары инде Башкортстан һәм инде төрле шәһәрләр, инде Рәсәй шәһәрләре, ул Сургут, Нижневартовск, Төмән, Тобольск, бер яклар инде. бер яклары, Башкортстан, әлбәттә январь аеннан Башкортстаннан башлыйбыз, Алла берсә. Менә концертлардан тыш тагын ниләр белән шөгыльләнәсең? Менә Чаллыда гелге концерт түгел бит инде. Шалда инде баштан бит инде шушы пандемияга хәтлек урман белән шөгыльләндем бит инде. Аны инде теге яшерен батырын түгел, бөтен кеше белә. Хәзер инде урман темасын әзрәк бетердек, чөнки барыбер күңел тартты шу сәхнәгә. Әйтәләр бит теге ике куян артынан да йөгереп булмый, шуның өчен сәхнә минем өчен инде ул теге чыннан да теге күңелдән, ихлас күңелдән яратып эшләнә торган эшләрнең берсе, һәм инде минем урыным шунда дип саныйм. Менә синең социаль эшләрдән караган имәле, син әле спортка да бик зур өстенлек бирәсең икән име, спорт белән шөгыльләнеп, син күптән спорт белән теге дусмы? Мин күптәннән дус, мин инде мәктәп чорларында мин татар башкорт көрәше белән шөгыльләндем. Инде КМСка бара идем, но ике грыжа алгач инде ул дәрәҗәләргә барып җитәлмәдем, но әйтәм бит инде өйдә бер сумка медаль, бер сумка грамота, диплом, шуның өчен дә аннарысын инде шушы бил белән әзрәк грыжлар чыккач, спортны ташларга туры килде. Күбрәк йөзү, шундый, мин инде йөзәргә яратам, 45 минут, мәсәлән, бассейнга керәм, 45 минут бер туктамыйча, мин рәхәтләнеп йөзәм. Ну, хәзер инде әкрен-әкрен генә шушы кардио белән шөгыльләнәбез, инде әзрәк тимер тамыр күтәрә башладык. Барыбер теге әзрәк формада торырга кирәк үзеңне. Шуңа күрә теге сәхнә кешесе матур булып торсын өчен теге йөреп торасың, димме? Син әле тагын күптән түгел, син менә көз айларында клипың чыкты бит әле. Шулай бит, озак төшердегезме клипны? Юк, озак төшермәдек. Бер көндә төшереп аттык без аны. Иртән башлагайнык, кич белән уже сәгать 6-лар тирәсендә уже. Бер көн эчендә инде бетте. Менә әйт әле, менә иҗат кешесе ул теге менә ничек илһамлана, менә син клипка да бит инде барыбер клип төшерергә дә илһам кирәк, җырлар яздырырга да илһам кирәк. Гомумән алганда, каян табасың илһамны? Илһам ул төрле чакта килергә мөмкин. Уйламаган җирдән килергә мөмкин. Ул барыбер теге илһам килә, мин ничек уйлыйм, эчке тегенчектер переживайту, мәсәлән, үндер теге тормышыңдан дер авырлыклар килсә, уйлап торасың, шундырак тематический җырларда килеп ала бит инде. Менә мин бит инде кай вакытны килер дә яза алыйм. Но бик теге сирәк була ул теге, әйтәм бит инде илһам гына килеп киткәндә. Шулай, абыла инде көч бирә миңа концертлар. Менә тамашачының шушы энергетикасы белән мин кайтып китәм. Һәм барыбер кай вакытны шулай җырга килгәндә, менә әле күптән түгел генә бер үзем яздым бер җыр. Әле ул бу җыр әле аранжировка бирелгән генә. Әзерләнә, Алла берсә дәсә, тиздән ишетерсез дип, Алла берсә дәсә саныйм. Бу инде Алексеевскида менә безнең соңгы концерт булган шул. Алексеевскида булганда, юлда машинада рульда барганда
резко гына башка уйнады да, һәм инде барган мәлдә диктофонга яздырып, шулай иттереп китүде. Вот шулай кай вакыт менә әйтәм бит, халыктан реакция алып, илһам менә икәй вакыт инде үзеңнең теге тормышыңдан авырлыклар килгән вакытта, сынаулар аша үткән вакытта илһамда килгән шулай. Синең бүгенге көндә менә үзең язган җырың, ничә җырың бар? Минем жазган җыр байтак инде, бар-бары бер 5-6 җиделәп җыр бардыр. Ну, әле мин тик үзем генә башкармыйм, мин үземнең җырымны башкарам, ул аккарларын йөреп барам, бәгырың таш булса, аннарысын Эльмира репертуарында да бар, берничә җыр мин язган җырлар, әле менә күптән түгел генә ул былтыр клипта төшергәне тик синнән аермасын дигән җыр ул көе минеке, ул җырның. Шул. Менә шушы темага кереп киткәч, син бик күп кешеләр кызыксына, Эльмир белән аралашасызмы? Юк, аралашмыйм. Аралашмыйсыз, балалар? Балалар белән аралашам. Менә тагын теге безнең күпләрне кызыксындырган сорау, менә миңа шушы тапшыруны төшерергә барганда әйтеп киттеләр менә, Руслан алга таба менә гаилә корырга җыена микән, юк микән дип. Ансы минем үземдә сер булып калсын. Сер булып калсын. Ул сер ачылачакмы соң берәр качан, ничек уйлыйсың? Мин шәхсән теге тормышыма бит инде бик теге сөйләшергә яратмыйм мин ул менә безнең Эльмира белән дә булган тематикага да мин сөйләшергә. Бу безнең икебезнең эш, ул калырга тиеш, безнең барыбер шушы йортта гына дигәндәй. Кемнәр теге нәрсә сөйләгәннәр, иткәннәр ансы инде алар үзләренең эшләре, кемдер ышанды, кемдер ышанмады дигәндәй. Шуның өчен мин гаиләгә кагыла торган, үземнең шәхсән тормышыма кагыла торган әйберләрне мин халыкка чыгарып сала торган кеше түгел. Теге сөйләгәннәр сөйләсеннәр, иң мөһиме безнең арада нәрсә бар, без икәү генә беләбез. Шулай. Иң мөһиме шул. Иҗат буенча бит кертеп киткән, һәм монда лирический отступлениелар китте инде хәзер. Менә син көйләр язганда, шушы теге гел шулай башта көй чыгып диктофонга яздырасыңмы, яки берәр уен коралында дамы? Юк, мин инде диктофонга яздырам да, аннарысын инде көйне я музыкантлар аша, үземнең гитарист аша уйнатам, һәм шулай әкрен аккордларын куеп, аранжировщикка тапшырабыз инде матур иттереп, кайсын инде гармониясын куян инде матур иттереп эшләнгән. Шулай иттереп без аранжировщикка бирәбез, аранжировщик инде матур иттереп аранжировкасын ясап бирә. Теге менә анда утырып, мәсәлән, баянда үзең нитеп подбирай торганда. Андай бер булган юк. Теге баштагандыр теге фантазиялар эшли, булай теге үзем гармон тотып, анда синтезаторга утырып алай иткән юк. Менә тапшыруыбызның хәзер шу барышында бер кыска гына блиц опрос уздырып алыйк әле, теге яки юк дип кенә җавап бирә торган әйберләр. Тиз генә мин сорау бирәм, син җавап бирәсең шундук. Кышмы, җәйме? Кыш. Уфамы, Казанмы? Казан. Казанмы, Чаллымы? Казан. Концертмы, спектакльмы? Концерт. Фатирмы, шәхси йортмы? Йорт. Кредитмы, ипотекамы? Икесе дә бер бит. Мәхәббәтме, дуслыкмы? Дуслык. Җырмы, биюме? Җыр. Көнмө, төнмө? Көндә төндә. Гаиләме, карьерамы? Гаилә. Менә Руслан, һәм монда теге кайбер сорауларга теге тирән-төнрәк кереп китәсе килә. Мәсәлән, көнмө, төнмө дигәндән, ничем бирдем, иҗат кешесе күбрәк төнле нитә бит инде илһамлана иҗат итә. Синең бармы анда аерма, мәсәлән, төн җитүгә, мәсәлән, анда миндә бер нәрсә уяна дип инде. Алай теге төн җитүгә уяну әйбер юк инде, дөресен әйткәндә төнлә мин вообще соңгы арада йоклый алмый башладым. Менә нишләп микән ул теге или режим шулай теге йөри башлагач төнлә кайтасың гел юлдан иде. Әле менә бу әзрәк салкын тиеп алган инде, барыбер өйдә ятканда кимендә сәгать 3-ләрдә 4 иртәнге 4-ләрдә генә йокыга китәм менә. Нәрсә ничә торасың? 12-дә. Ну, бу нормаль әйбер инде. Мин теге концертта да шаярам, теге безнең инде алып баручы белән әзрәк диалог бар инде шундый. Ул бит инде сорау бирәсең бит инде урманда эшлисең бит инде, эшләдең бит инде иртән торып. Эшкә мен юк, мен бик иртә уянам әйтәм, ну сәгать 9-да. Аннан соң тагын менә гаиләме, карьерамы дигәнгә, дөресен дә син гаиләне өстенрәк күрәсең инде карьерага. Мин әйе. Так, тагын концертмы, спектакльмы нәрсә дидең әле син? Концерт дидем. Концерт дидең. Менә Уфамы, Казанмы дигәч Казан дидең, Казанмы, Чаллымы дигәч шулай Казан дидең, име? Димәк, сиңа Казан шәһәре Чаллыга караганда якынракмы яки нәрсә? Миңа икесе дә якын, чөнки минем яшьлек елларым монда үтте. Мәктәпне укып бетергәч, мин шушы Казанда 4-5 ел яшәдем, укыдым да, һәм миңа Казан да, Чаллы да миңа бик нык якын.
Икесе дайыма демәк. Бүгенге тапшырудан соң инде хәзер кешеләргә аңлашыла. Руслан һәм сүз ирешәк. Руслан Кираметдинов тиз арада әле Казанга күченеп килергә җыена икән дип. Хәзер инде без сине озак тота алмыйбыз, чөнки сине беләбез, концертка чабасың бар. Менә алга таба булачак планнарың турында менә Руслан Кираметдиновны кайсы чараларда, кайсы даталарда күреп була? Менә шу сорауга җавап бирә аласыңмы? Мен именно Казанлыларга әйтәсем килә. Казанлылар бик нык көтәләр сольный концертны. Инде ул директ тулды, ул контактта сообщениелар тулды. Алла бирсә, Алла теләсә, язга әле менә датасы билгеле түгел. Алла бирсә, бөтен интернет чертәләрен түгәтеп барыгыз. Казанга килеп җитәбез, Алла бирсә. Бик шәп, мощный программа белән сезнең өчен Казанны мин Казанны уйлыйм, шушы быелгы сезонда Казан белән йомакларга инде. Менә бөтен әйберне әзерләп бетереп, үземнең теге яңа язган җырларымны кертеп, тагын бер инде яңа анда ничә дисем, яңалыкларымны кертеп инде Казан халкын теге бик нык шаккатырас килә. Бу инде синең теге хыялда түгел, инде планда бу хәзер. Планда. Яхшы, планнар үтәләчәк, Алла бирсә. Тагын якын тирәдә кайда күреп була? Бүген безнең буа, иртәгә безнең карайдан Шагардан, аннарысын Шөпрәле, һәм инде аннарысын ялга, яңа ел бәйрәмнәре, яңа елдан соң Алла бирсә Башкортстан белән башлап җибәрәбез. Димәк, Башкортстан халкы көтегез дип кенә әйтәсе килә. Тамашачыларга менә беләсеңме, хәзер үзеңнең сүзләреңне әйтсәң була, теге рәхмәт әйтәсеңме тамашачыларга, теге күңелдән чыккан сүзләр, кыскасы сүз сиңа. Мин тамашачыларга иң беренчедән менә хәзер бик салкын көннәр, әзер үземдә әзерәк салкын тиеп алган, шуның өчен сакланыгыз, урамга киенеп чыгыгыз, балаларыгызны киендереп чыгарыгыз. Иң мөһиме сезгә исәнлек, саулык телим. ТМТВ белән бергәләп булыйк, бергәләп карыйк, һәм инде илләребез тыныч булсын. Руслан Кираметдинов булды бүген бездә кунакта. Руслан, бик зур рәхмәт сиңа. Хәерле юллар сиңа, һәм инде әлбәттә уңышлар сиңа, һәм иң мөһиме, минем әнидән сәлам сиңа. Бүген бик сәлам әйтеп калды инде. Рәхмәт. Дорогие друзья, от имени Энергобанка хочу поздравить вас с наступающим новым 2023 годом. Пожелать вам крепкого здоровья, счастья, мира, волшебства. Ваш Энергобанк. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, шоу-биз тапшыруның бик тә мәгънәле, бик тә кирәкле, бик тә продуктив чыгарылышы ахырына якынлашты. Энергобанкка без зурдан-зур уңышлар телибез. Килгән кунагыбыз Руслан Кираметдиновка зур рәхмәтләр әйтәбез, һәм инде әлбәттә сезнең белән саубулашабыз. Энергобанк һәр клиентлары турында һәр вакыт уйлый торган банк. Безнең белән булыгыз, без йолдызлар турында барысын да беләбез.